Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум, хөрмәтле дин кардәшләрем. Инде авылга керүгә үк монда мәчет урамына борылганнан соң шулкадәрле күңелне шундый җылы хисләр биләп алды. Чөнки машина куерга урын юк. Инде бу күренеп тора, шулкадәрле мөселман кардәшләрнең күп килүе, дөрестән дә үзенә күрә менә безнең Адаш белән башлап җибәргән шушы Рухимаң дип аталган шушы татар мәкамен янәдән бабаларыбыздан калган шул мәкамне кирдән кайтару өстендә эшли торган эшебез нең киләчәге менә шушы бүген инде Өлге авылыннан башланып китүе, без аны үзенә күрә бер төбәк ара дип тә атадык. Чөнки башка районнарга да, башка мөхтәсибләргә дә өлге буларак, менә сезнең шушы авылдан, шушы районнан башланып китүе дә юкка түгелдер. Ахыры хәерле булсын. Үзебезнең шушы татар мәкамнәребезне, безнең инде күңелләребездә булган иң зур хыял, ул менә Казан шәһәренең нәкъ үзәгендә бит урам саен мәчет. Менә шушы урам саен мәчеттә Намаз вакытында төрле яктан менә урамда басып торганда, кемнең Истанбулда булганы бар, Төркиядә, анда шундый менә намаз вакытында бит азан тавышы яңгырый бөтен җирдән дә. Менә шушы халәт бездә менә шушы татарча, татар мәкаме белән яңгырасын дигән шундый хыял бар. Ул тик күңелдә генә кечкенә генә булса да, аны барыбер әкренләп без менә шулай үстерергә тиешбездер. Чөнки бүгенге көндә хәл әзрәк аянычрак, татар азаннары Татар мәкаме белән булган азаннар бик аз күләмдә генә яңгырый. Бу бит инде дөрестән дә үзебезнең бабаларыбызның, инде без әйтәбез икән, 1100 елдан артык инде бездә ислам дине бар диеп, димәк, аның азаны да булган. Менә шул азанны дагын, азанга булган әһәмиятне дә без күтәрергә тиеш. Чөнки иң беренче чиратта шушы азан аша без дәгъват кылабыз, кешене намазга чакырабыз. Шуңа күрә ул әгәр дә яңгырый икән, үзебезчә, аны кемдер әйтергә мөмкин, Без инде башлап җибәргән вакытта, нәрсә соң ул татар азаны дип әйтәләр. Азан бит инде азан. Гарәпчә әйтергә тиеш, азан дип әйтергә. Әмма дә ләкин бүгенге көндә рәсми рәвештә 12 төрле мәкам рәсмиләштерелгән. Бу инде бөтен дөнья буенча. Анда бар иң менә популяр булганнары, мәсәлән, Рас мәкаме, бәлки кайберләрегез әйтә торгандыр бу мәкам белән. Хиҗаз дигән мәкам бар. Сабах дигән мәкам бар. Бүгенге көндә Төркиядә менә шу азан культурасы шулкадәрле профессиональ дәрәҗәгә күтәрелгән. Анда һәр биш намазга биш төрле мәкам белән азан әйтәләр. Беләсезме? Менә бүгенге көндә бездә теге татарда мәкам дип әйтерлек, теге татар азан дип мәкам дип әйтерлек бер булса, ә анда инде биш. Ни өчен ул биш? Менә бит, мәсәлән, иртәнге намазга сабах мәкаме белән әйтәләр. Мин аны әйтәм, Саба, бездә бит Саба районы бар. Һәм Саба җиле дигән әйбер бар. Саба җиле бит ул әкрен генә, шундый теге җиңелчә генә исә торган җил. Чөнки иртәнге намазга кешене өйләгә чакырган шикелле яки икендегә чакырган шикелле кычкырып Аллаһу әкбәр дип кычкырып булмый бит инде. Монда кирәк әкрен генә. Менә безне бит әниләр уята теге йокыдан. Менә шуның шикелле әкрен генә уятырга кирәк. Ә инде өйләгә кешене эшеннән туктатып, монда уже тавышын көчерәк иттереп, кеше туктап, туктасын эштән. Ә икендегә тагын да көчерәк, чөнки икенде намазы ул самый теге эштән аерылып укыла торган намаз. Монда син, кардәш, тукта эшеңнән. Намазга кил. Шундыйрак, катгыйрак теге монда өндәү генә түгел, ә инде приказной ни белән тавыш белән әйтергә кирәк. Ахшамга инде без әкрен әйтәбез. Тавышың көчлелеген. Ә ястүгә инде тагын да әкренәеп кайта. Шуңа күрә менә бу шулай эшләнгән. Шушы биш вакыт намазны биш төрле мәкам белән әйтү. Ә бүгенге көндә татар мәкаме дигән әйбер ул безнең арада гына бар. Хәзер инде без аны кайтара башладык. Ә шушы рәсми шушы мәкамгә кермәгән. Ләкин шушы әйберне без кертергә мөмкинчелек бар. Ни өчен дигәндә, безнең татар азаны корылган пентатоника дигән әйбергә. Кемнәр музыкантлар аны белә. Әгәр дә без аның тәрҗемәсен карасак, пентатоника ул 5 дигәнне аңлата. 5. 5 тон. Димәк, татар азаны бары тик шушы 5 нота гына корылган. Без аны карый алабыз үзебезнең менә шушы мөнәҗәтләрдән, иске татар халык җырларыннан. Менә шушы җыр мотивына ияреп эшләнгән безнең татар мәкаме. Ә инде башка мәкамнәр, башка Менә бу популяр булган гарәп илләрендә, Египетта, Төркиядә булган мәкамнәр, алар инде җиде нотага һәм җиде нота, менә без әгәр дәген фортепианоны күз алдына китерсәк, анда бит әле бар кара ниләр дәген, кнопкалар бар. Бу менә шушы җиде нота гына алмый, шушы кара ноталарга кереп, бөтен, бөтен, бөтен ноталарга керә. Шуңа күрә аларның азаннарын өйрәнү безгә авыррак, чөнки безнең тавыш ярулары, безнең теге восприятие, кабул итүебез шушы биш нотага, чөнки без теге татар теге моңын барыбер теләсәк, теләмәсәк тә без аны ишетеп үсәбез. Һәм ул безнең күңелгә теге ана сөте белән кергән шикелле керә. Ә безнең тавыш ярулары менә шу аларның шушы без бит мелизматика ясыйбыз менә татарча. Ул бездә генә бар ул. Ә алардагы менә шушы мелизматика дигән әйбер, ул менә шул полутоннарга кереп, аларындагы теге үзенә күрә селкетеп-селкетеп алалар. Ул безгә без аны әйтергә тырышсак та, ул үзенә күрә аларга пародия булып чыга ул. Чөнки аларның мәкамнәре буенча азан әйтер өчен минимум анда әзме-күпме яшәп кайтырга кирәк. Бер-ике ел дәвамында. Шуңа күрә безгә үзебезнең мәкамебез буенча халыкка азанны өйрәнү, җиткерү безгә җиңелрәк, чөнки биш нотаны гына өйрәнү, это ул нәрсә инде ул. Һәм ничек итеп мәкам тудырырга дигән вакытта, бездә бит мәкамнар, менә бүгенге көндә иң популяр мәкам ул менә Әхтәмованың мәкаме. Аны без радиодан ишеткәнегез бар инде. Мин дә аннан өйрәнеп, үземә шушы мәкамны күчердем. Һәм бу мәкамның дә тарихына кереп карасаң, Әхтәм абый да аны кемнәндер өйрәнгән. Ялгышмасам, то ли Нурулла, то ли Султан мәчетендә бер бабай әйтә торган булган шушы мәкам белән, һәм шул мәкамны яннан өйрәнеп шунда вакытта, хәзер ул аны үзе өйрәнгән инде. Менә шушы мәкам дәген чылбыр буларак бара. Ул кемнеңдер мәкаме булган, хәзер без аны менә шушы чылбыр буларак киләсе буынга дагын җиткерергә тиешбез. Бу үзенә күрә бер ни бит инде, тарихи шундый вакыйга дип әйтәсем килә. Ә инде кемнеңдер теләгендә булырга мөмкин, минем бу мәкам белән әйтәсем килми, минем менә үземнең мәкамым булдырасым килә дип. Бәлки бүген без аны ишетербез, безгә теге безнең күңелебездә менә шушы мәкамнәрне эзләү дәген бар. Алардан кемнәндер ишеткәннәрдер, мәсәлән, ниндидер кемдер бабайдан ишеткәннәр дәген, хәзер үзләре шушы мәкам белән әйтә торгандыр. Безгә дә шушы мәкамны үзенә күрә бер теге җырны популярлаштыралар бит әле. Монда тагын менә шушы азанның, менә шушы мәкамны популярлаштыру тоже зур әһәмияткә ия. Ә кемнеңдер, мәсәлән, үзенең мәкамын булдырасы килә. Ул очракта инде менә шушы Төркиядә аларда бит әйттем, ул теге университет рәвешендә эшләнгән, аларда муәзиннәрне 9 ай буе әзерлиләр. 9 ай буе алар укыйлар. Һәм инде аннан соң экзамен бирәләр менә шул 12 мәкам буенча. Ничектер мәкамны өйрәнәләр. Шушы мәкамнәр аларның нигезендә ята, аларда ул илаһи дип атала, бездә инде аны мөнәҗәт дип әйтергә мөмкинбез. Мөнәҗәт, бәет. Менә алар шушы, мәсәлән, Хиҗаз дигән мәкамны, алар менә шул Хиҗаз дигән илаһины тыңлый, тыңлап йөриләр. Мәсәлән, колакларына наушник киделәр дәген һәм көне-төне шушы тыңлап йөриләр. Чтобы аларның уже башларына керсен диеп. Һәм шушыны тыңлап йөргәннән соң, син бит инде аны даже колактан салганнан соң тагын син уже автоматик рәвештә мыгырдап йөри башлыйсың. Һәм автоматик рәвештә, мәсәлән, син Коръән алып укый башлаган икән, син уже Коръәнне дә шушы мәкам белән укый башлыйсың. Менә аларда шулай итеп салынган әйбер ул. Шуңа күрә без аны үзебездә теге әле пока эксперимент рәвешендә эшләп карарга ниятләп торабыз. Менә ничегрәк барып чыга икән, мәсәлән, шушы. Һәм инде аңа исемен биреп, үзенә күрә мәкам булдырырга дип. Бу бит әле татар мәкаме, менә хәзрәт әйтеп китте, ул азан гына түгел, шул вакытта Коръән дә укый да. Чөнки Коръәнне дә теге татар мәкаме белән укысаң, ул безнең барыбер күңелләргә менә теге салып куелган, ниндидер бер хатирә булып, элек элегрәк бит менә теге ислам дине әле башлангыч кына чорларында барыбер без теге Коръән ашларында шунда теге кечкенә балалар өстәл кырыенда каяндыр барыбер колакка гына ишетелә иде ул теге бабайларның үзенә күрә аның тәҗвиде дөрес булмаса дагын, әмма дә ләкин мәкам теге татар мәкаме белән әйтелә иде. Һәм ул күңелдә шулкадәрле җылы булып ята. Әлбәттә, теге бүгенге көндә теге таҗик, гарәп җегетләре, алар әлбәттә теге матур тавыш белән әйтәләр. Матур, но әмма дә ләкин ул күңелгә бик үк якын түгел. Барып җитми ул. Безгә барыбер татарныкы якынрак. Шуңа күрә менә абзый татар мәкаме белән шулкадәрле матур итеп укыды, аны гел тыңлыйсы килә. Шуңа күрә бу икенче әйбер. Инде иншалла, әгәр дә менә шушы теге азан конкурсы шулай иттереп бер дәрәҗә күтәрелеп китсә, без аны инде киләсе елларга, мәсәлән, Коръән буенча тагын теге мәкам, Коръән уку буенча да татар мәкаме белән шушы тагын бер номинация кертербез. Шуңа күрә бу өлкәдә дә эшлисе эшләр күп. Һәм инде тагын бер әйбер, менә шушы укыган рәвештә кешенең бит Аллаһы Тәгалә тарафыннан үзенә күрә бер теге нигъмәт буларак, мәсәлән, кемгәдер акча күп күп иттереп байлык бирелергә мөмкин. Башка кешедән аермалы буларак инде. Кемгәдер матур итеп тавыш бирелергә мөмкин. Һәм мин ана шул бер укытучының әйткән сүзләре күңелемә шулкадәр кереп калды. Кыямәт көнендә сиңа менә шушы бирелгән нигъмәтләрнең өчен җавап тотасың була. Син менә шушы бирелгән акчаны нинди юлда тоттың? Һәм сиңа бирелгән шул тавышны син ничек иттереп кулландың? Син аны гөнаһ эшләргә өндәп әйттеңме? Әмма яки син аны азан әйтеп теге Коръән укып кулландыңмы? Чөнки шуның өчен сиңа бу тикмәгә генә бирелмәгән бу тавыш. Син аны, димәк, дөрес юлда кулланырга тиешсеңдер. Һәм Җәлил хәзрәтнең тагын бер сүзе менә теге күңелемә әйтеп калды. Син беләсеңме, ди, әгәр дә синең матур тавышың булса, сиңа бу тавышны саклау вәҗиб, ди. Син инде бу тавышыңны теге салкын су эчмичә, ябынып кына шулай иттереп. Һәм тагын менә бер киңәш кенә әйтеп китәсем килә. Сез инде менә азан әйтә башлаган вакытта, дөрестән дә бүген дә булыр, булыр ул теге менә ниләр. Резко әйтмәгез, теге тотынмагыз сразу менә каты иттереп әйтергә. Потому что, чөнки азанның үзенә күрә бер теге башлангычы бар, әкрен генә. Һәм аның бар самый кульминацион теге вакыты. Хайя аля саля, хайя аля саля, хайя аля фәлә, хайя аля. Менә ул самый кульминационный. Һәм инде яңадан без кайтабыз тәкбир белән Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Шуның белән бетерәбез. Шуңа күрә монда әкренләп кенә. Чөнки мәсәлән, сез азан әйтергә әйтә башладыгыз, резко гына урамнан бер әби бара ди. Сез менә күз алдына киттегез. Әйтә башладыгыз, ул әбинең бит йөрәк слабый булып йөрәк тотарга мөмкин. Шуңа күрә монда да менә Казанда күп кенә шикаятьләр килә. Мәсәлән, теге мәчет тирәсендәге яши торган ниләр инде. Әле ана теге башка диндәге түгел, шул ук мөселманнар да, мөселман дип әйтик, мөселман татарлар яза инде шикаять. Иртәнге намазга менә йокыдан уяталар. Ну, кычкыралар дип инде. Әйтәм, монда да бит бер хикмәт белән моны эшләргә була. Менә шул теге Төркиядәге теге Сабах мәхәм белән әйткән шикелле, син әкрен генә әйт. Әкрен генә тавыш белән. Кычкырма. Әгәр син матур иттереп кенә әйтәсең икән, әле ул теге башка диндәге булган кешедән, кара әле кадәр матур әйтә бит ул. Дип әйтергә мөмкин. Шуңа күрә монда да моны бу әйберне хикмәт белән кулланырга кирәк. Әлбәттә, алар теге хәзер шикаять язалар прокуратурага, аппарат президентага, азанны алып атыгыз, әйбәт фетнә килеп чыга. Шуңа күрә монда да менә шундый бер хикмәт белән әкренләп кенә кулланырга тиеш. Һәм дә менә азан әйтер алдыннан без инде теге вокал буенча мин теге уку йортын тәмамлагач, монда инде әзме-күпме упражнениеләр өстендә эшләргә кирәк. Чөнки азан әйтү ул үзенә күрә бер авыр хезмәт дип тә әйтәсем килә. Чөнки вокалистлар арасында шундый теге термин бар, акапельно дигән әйбер. Акапельно ул теге музыкасыз җырлау. Монда да бит үзенә күрә бу шундый авыр булган әсәрне башкару, чөнки кемнеңдер анда диапазонлы әйтергә мөмкин, мәкаме анда авыр булырга мөмкин. Шуңа күрә син башыннан ахырына кадәр шушыны башкарып чыгу, моның да инде тин үзенең иң беренче чиратта тавыш куелырга тиеш дыханиега. Син тавыш связкалар белән түгел, ә дыхание белән әйтергә тиеш. Шуңа күрә монда күп кенә упражнениеләр бар. Аны инде без әйтеп китербез. Безнең сайт бар, бүгенге көндә эшләп килә торган. Анда бөтен мәгълүмат бар. Менә шушы ничек иттереп азанны дөрес итеп әйтергә, анда менә шушы упражнениеләр, күнегүләр бар. Һәм тавышны әзме-күпме азан алдыннан җылытып тагын әйтү мөһим. Мәсәлән, сез киләсез бит азан әйтергә диеп, килгән вакытта үз үзегезгә генә эчтән мыгырдап килегез. Сез мин дип килгән вакытта бу үзенә күрә бер теге тренировка була. Мәсәлән, йөгерүчеләр бит сразу резко гына старт белән китсә, аның или бераз связкасын тарта ул, или нәрсәләр белән травма ала. Монда да шундый ук әйбер. Сез азан әйтер алдыннан килгән вакытта инде әкрәп эчегездән генә просто мыгырдап кына килегез бер әйбер. Сез уже монда килеп җиткәндә бер 5-10 минут сезнең инде тавыш ярылары җылынган була. Һәм сез спокойно, матур тавыш белән бернинди теге әтәчләрсез матур иттереп азан әйтә аласыз. Бу шундый сүзләр. Бу инде кыскача гына, әгәр дә тулырак мәгълүмат кирәк була икән, без менә без сайтына монда берәр җиргә язып китербез. Шул сайтка кереп, бөтен теге шушы дәресләрне үтеп карап чыга аласыз. Безнең әлбәттә планнарыбыз да бар. Иншалла, алдагы елларда менә Азан мәктәбе, татар азаны мәктәбе дигән әйберендән эшләү. Бәлки ул теге кайбер курслар шикелле Казанда үтер. Әлбәттә, монда индивидуаль рәвештә шөгыльләнү күбрәк теге мөһимрәк. Аның теге ничек дип әйтергә, файдасы күбрәк. Онлайнда бит сез аны карыйсыз, тыңлыйсыз, әмма дә ләкин сез аны тыңлап, үзегез эшләгәнне, әгәр дә кеше белгән кеше тыңламый икән, аның файдасы әзрәк булырга мөмкин. Сез барыбер шул хаталарны кабатларга мөмкинсез. Ә болай инде индивидуаль рәвештә шөгыльләнгәндә, кешене инде әйттереп карап, аның кая гаепләре, анда хаталары бар, шунда ук төзәтергә мөмкинчелек бар. Шуңа күрә бу әйберне без аны әле уйлап бетерәбез, бәлки шушы курслар шикелле менә имамнарның теге квалификацияләрен күтәрү дигән курслар була. Бәлки шунда да менә шушы азан буенча тагын теге бәлки берәр атналык шундый курслар үткәрербез иншалла. Шуңа күрә әле без теге үзебездәге шушы эшнең башында гына Аллаһ Тәгалә барчабызга тагын хәерле гамәлләр кылып Исән-сау булырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Без аңа бүген дә менә әле как раз бөтен кеше монда. Инде хәзер калган хаталарны сез әле төзәтеп бетерергә теге мөмкин түгел. Әмма дә ләкин азан әйтүнең үзенә күрә бер әдәбе бар. Без теге кайвакытта теге шулай нигә конкурсларга йөрибез. Килеп баса инде ул, болай иттереп килеп басты инде. Кул монда, берсе кесәдә, ике, бәлки икесендә булырга может. Болай иттереп азан әйтә. Аяк болай җөрергә может анда, тегеләй, болай. Чуть не биеп китми инде. Монда бит шулай ук үзенә күрә бер әдәбе бар. Теге бездә бит татарча ул обязательно башта түбәтәй булырга тиеш. Синең куллар булырга тиеш. Әлбәттә, миңа ул теге җайсыз, теге кагыйдә буенча син колагыңны капларга тиеш бит инде, ни белән. Шушы указательный бармак белән. Мин аны капласам, үземне ишетмим. Һәм мин үземне ишетмәсәм, миңа комфортно түгел. Чөнки үземнең тавышыңны ишетеп, мин аны үзем контролировать итәм. Но барыбер без шушы ни белән бармак булырга тиеш шушы колак эчендә инде. Һәм бастык, ул болай да түгел, болай да түгел, болай да түгел. Аның бер положениесе бар, һәм шул положение без аны үзгәртергә тиеш түгел. Һәм басып, бер положениедә гына әйтәбез. Әлбәттә, теге элегрәк бит инде манарага менеп әйткәннәр азанны. Ул вакытта хәйя галә салә, хәйя галә салә дигән вакытта алар барганнар сул якка таба, берничәдер адым инде. Болай бит анда манара. Ә хәйя галә фәләхка киресенчә болай. Без инде бүгенге көндә барыбер теге шуңа нигезләнеп калып, просто башны байтыр борып әйтәбез. Шуңа күрә аның теге начарлыгы юк. Әгәр әлбәттә әзрәк микрофоннан ерагая инде. Әлбәттә туры иттереп әйтсәгез дә, ансын теге зыяны юк. Бу инде әдәп буенча. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Әшһәдү ән ла илаһа иллаллаһ. Әшһәдү ән ла илаһа иллаллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Хәйя галәс салах. Хәйя галәс салах. Хәйя галәл фәлах. Хәйя галәл фәлах. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһ. алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Бик шатлы сезне күрергә, Аллаһ Тәгалә кабул итсен шушы оештыручылардан бу изге матур эшләрне. Тактаны әзерләгәнче бер генә әйбер белән бүлешәсе килә, бер фикер белән. Ерактанрак башлыйм инде. Стоматологка барырга туры килде бу көннәрдә. Бу көннәрдә күп берничә ай үтте инде аңа. Стоматологтан мин бик куркам үзем, әйме. Сез уйларсыз, стоматолог белән азан арасында нинди аерма, нинди нинди уртаклык бар соң дип, бар икән, миндә юк дип уйлаган идем, бар икән, җәмәгать. Димәк, кереп утырдым креслога, бик каушыйм, бик куркам бит инде, әйме, кереп китте хәзер теш табибы. Тешемә мин бик, бик борчылдым, бик каты минем өчен стресс инде ул. Шушы стресс вакытында мин үземә бер зур ачыш ясадым. Стоматолог эченнән генә бер көй көйли башлады. Миңа бу шулкадәр тәэсир итте, мин шунда ук тынычланып, шушында ук бер, беләсезме, бөтен борчуларым, бөтен куркуларым, авыртуларым юкка чыкты. Димәк, моннан бер нәтиҗә чыгарабыз. Авазда зур бер көч бар. Ул хәтта миңа әйткән булса да, тукта, тынычлан, Марсель, барысы да әйбәт булачак, дип әйткән булса, ул миңа үтмәгән булыр иде. Ул шушы моңлану белән, шушы хис белән миңа, минем күңелемә шундый бер тынычлык салды. Һәм азанның да көче менә шушында. Сез хәтта кешегә, әйдә, намазга кил әле, кил әле, кардәш, дип әйткәнне ул бәр, ул бәлки аңламаса да, менә шушы күңел авазы белән без аны икенче төрле яктан күңеленә мөрәҗәгать итеп, аны барыбер чакыра алабыз дингә. Шуңа күрә диндә, азанда бик зур хикмәт бар. Инде безнең конкурсантлар чыннан да уйлый торганнардыр инде, бу абыйлар озак сөйләр микән, азан әйтеп күрсәтәсе иде, бүләк алып кайтып китәсе иде дип. Җәмәгать, башта инде кыйбланы билгелик әле без сезнең белән, әйеме? Без нәрсәгә өмет итәбез? Матур азан, яхшы азан нинди булырга тиеш дигән сүзле, дигән шушы сорауларга иң элек җавап биреп, шушыннан соң инде шушы кыйблага туры калып, шушы максатларга ирешергә кирәк булачак. Беренчедән, әлбәттә, иң төп азанның, азанның нигезе ул тәҗвид кагыйдәләре. Нәрсә генә булса да, без азанны гарәп телендә әйтәбез һәм аның авазлары гарәп теле орфоэпиясенә, икенче төрле әйткәндә, фонетикасына, гарәп яңгырашына тәңгәл килергә тиеш. Икенче яктан, әлбәттә, азанның, менә без Марсель адаш белән дә аралашып килдек, без аерым игътибар итәбез азанның миллилегенә, аның чыннан да милли мәкамгә корылган булуына. Шуңа монда утыручылар арасында да бәлки милли мәкам, көнчыгыш мәкамне бик аңлап бетермәүчеләр бардыр, ләкин ничек кенә булса да, менә шушы милли мәкам белән әйтергә тырышырга һәм милли мәкамнең нинди икәнлеген өйрәнергә кирәк булачак. Тагын бер зур әйбер, бу конкурсны без үзебез өчен Рухи моң дигән конкурс-фестивальнең, Татарстан күләм фестивальнең төбәкара туры дип кабул итәбез һәм шушы конкурста җиңүчеләр автоматик рәвештә шушы Рухи моң рухи фестивальнең гала инде республика күләменә уза торган егетләр булачак. Шуңа күрә әйдәгез, егетләр, мөмкин булса, әз генә тәҗвидкә игътибар итик инде. Чөнки тәҗвид булмаса, азан дөрес булмый. Ә инде билгеле булганча, менә Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр дип башлыйбыз, әйеме? Менә монда күп төрле хаталар була. Монда кирәкмәгән җирдә сузулар була. Калын авазларны йомшаклары белән һәм киресенчә йомшак авазларны калын хәрефләр белән алыштыру бар. Без инде аны татарча транскрипция белән дә язып карыйбыз. Тәҗвид кагыйдәсен бар бөтен кеше дә белмәс, белмәскә мөмкин дип. Менә мисал өчен Аллаһу әкбәр Әллаһу әкбәр. Безнең мөфтиебезнең шундый бер сүзе бар, хәдисләргә нигезләнеп әйтә, шушы тәкъбирне әйткәндә, бу ике тәкъбирне бер-берсеннән аеру мөһим. Без ияләнгән, әлбәттә, шул ук көнчыгыш мәкаме белән килде ул безгә, Әллаһу әкбәр, Уллаһу әкбәр дип икесен бергә кушып әйтү. Мөфтиебез сүзләренчә һәм безнең инде дин әһелләре сүзләренчә, бу бик үк дөреслеккә туры килми. Шуңа күрә тырышырга кирәк, өйрәнергә кирәк шушы ике тәкъбирне бер-берсеннән аерым әйтеп, кечкенә генә микропауза белән булса да әйтергә. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Билгеле, хәзер генә булган өйрәнгән мәкам азаннарны сез төзәтә алмаячаксыз, ләкин киләчәктә шушының өстендә күп барыбер дә эшләргә кирәк булачак. Онытмыйбыз, җәмәгать, монда хәрефләрнең калынлык нечкәлеге. Аллаһу дигәндә, монда инде безнең мәд бар, шулай бит? Аллаһу әкбәр. Әкбәр дигәндә, менә шушында инде к-ның йомшак булуын онытмыйбыз, әйеме? Р авазының калын булуын онытмыйбыз. Аллаһу әкбәр. Күп очракта безнең татар татар кешесе өчен әкбәр дип әйтү җиңелрәк һәм дөресрәк, чөнки ул безнең сингармонизмга туры килә, безнең сөйләү калыпларына туры килә. Гарәп телендә алай түгел. Гарәп телендә калын аваз калын икән, ул барыбер калын булып яңгырарга тиеш. Сузыкка карамый. Шуңа күрә әкбәр р кичекмәстән калын булырга тиеш, әйеме? Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Тагын да гарәпчәләтеп җибәрәсегез килсә, тәҗвид кагыйдәләре буенча к авазы безнең бераз гына, русча әйткәндә, придыхание, хәмс дигән бер сыйфат белән әйтелә, әкбәр. Чын гарәпчә була инде. Аллаһу дип бөтенләй үк теге а хәрефен улаштырып әйтмәсәгез дә, бераз гына гарәпчәрәк Аллаһу әкбәр дип әйтсәгез, дөресрәк була. Моны инде без аз тизләтәбез, җәмәгать, татар нокта. Дөресрәге, azan.tatar сайтына кереп, моны тәфсилле рәвештә өйрәнсәгез була. Тиз генә үтәбез, чөнки чыннан да бу бик мөһим әйберләр. Әшһәдү әллә илаһә илляллаһ. Монда тагын да шул ук гарәпнең фонетикасы белән әйтәсегез килсә, ш хәрефе бераз гына йомшаграк ул гарәптә, әйме? Әшһәдү, ул бераз гына йомшаклык. Ул шга ук әйләнеп калмый, әшһәдү. Менә монда тагын да һ хәрефен күрәбез, әйме? Әшһәдү дигәндә, монда бу һне һич кенә булса да һ яисә х хәрефләре белән бутамыйча, егетләр, әшһәдү йомшак һ белән әйтәбез. Әшһә Әшһәдү әллә илаһә. Менә бу монда төп кульминация. Лә илаһә. Юк, Аллаһ Тәгаләдән кала бер генә илаһ та. Менә монда кульминация ясасагыз әйбәтрәк булачак. Әшһәдү әллә илаһә илляллаһ. Кыскача гына монда һәрбер авызның әлбәттә үзенчәлеген яздык. Монда хәзер без төп әйберләр турында гына сезнең белән сөйләшеп алабыз. Әшһәдү әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ. Монда төп без бит инде бу конкурсларны берничә тапкыр уздырдык. Төп кагыйдәләр бозылу бозылу очраклары турында гына искәртеп алабыз. Менә бу Расул дигән сүз, ул бик тә катлаулы сүз, безнең өчен катлаулы, безнең телебезгә ул Рәсүл дип килеп килгән, килеп кергән. Онытмыйбыз, Р хәрефе бары тик калын рәвештә генә яңгырарга тиеш монда. Расул. Һәм радан соң, калын дип әйткәннән соң, менә шушында без син хәрефен әйтергә тиеш йомшак итеп. Менә монда безгә татар кешесенә тагын да катлаулырак килеп чыга. Ра дигәннән соң безнең тел үзеннән-үзе каты сад хәрефен әйтәсе килә. Расу дип, әйеме? Ләкин ра-су, йомшак син белән. Ра-су-люллаһ. Мәтне онытмыйбыз. Расулюллаһ дип кенә түгел, Расулюллаһ. Әйеме? Менә бу сузуларны шулай ук онытырга ярамый. Тагын да киң таралган хаталар белән генә эш йөртсәгәндә, хәйя, хәйя. Шулай ук монда Беләбез, өч төрле х хәрефе бар, әйеме? Ул инде безнең урта бугаз, югары бугаз, түбән бугаз дип аңлатабыз. Монда безнең х, әйе бит? Менә бу придыхание белән хәйя дип чыгарга тиеш. Галә шулай ук авыррак аваз безгә татарларга, ләкин без хне дә, аны да дөрес өйрәнергә тиешбез. Салә, шулай ук монда сод хәрефен икәнен онытмыйбыз. Сәлә түгел, салә. Хәйя галә салә. Алга таба барабыз, тагын да Монда инде безнең шушы сүз үзгәрә, фәләх, фәләх дигән сүздә. Монда әгәр дә сез сәләх дигән шикелле сәләх дип әйткәндә, ахырдан нечкә һ әйтелә, әйме? Сәләх. Ә монда фәләх, монда калын яңгырарга тиеш. Әгәр дә сез монда фәләх, фәләх йомшак х белән әйтсәгез, бу сүзнең мәгънәсе үзгәрә. Шуңа күрә фәләх. Моңа жюри шулай ук игътибар итәчәк, моны онытмагыз. Хәйя галәл фәләх. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Монысына инде тукталдык. Һәм соңгы кәлимәбез. Ла илаһа илляллаһ. Моның белән инде авырлыклар булырга тиеш түгелдер дип ышанып калабыз. Һе. Просто сузу тегеме иләһә не сузырга мөмкин, да, да. Менә монымы? Ә, менә моны. Да, да, менә шунда обязательно. Киң таралган хата бар, әй, чыннан да. Лә иләһә дип менә монда сузган очракта ул хатага китерәчәк, жюри аңа игътибарлы булачак. Лә иләһә илляллаһ яисә иллә дип сузган очракта да хаталы булачак. Лә иләһә илляллаһ. Теге, менә бу теге лә дигәндә һәм иләһә дигәндә анда күпме телисез шунка суза аласыз. Хоть бер минут сузыгыз. Ә тегендә инде сез анда иләһә бер генә. Һәм илляллаһта тоже лны мәд иттереп тоттыра аласыз. Илляллаһ. Ә теге әне уже сузырга ярамый. Ягъни менә монда бер генә бирелгән авазларны ике тапкыр сузу ул хатага китерәчәк. Гарәп телендә аның шундый үзенчәлеге, анда хәтта сузу кирәгеннән артык озынрак булган очракта да мәгънә үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә, егетләр, төп критерийлар, тәҗвид, онытмыйбыз тәҗвидне. Икенчедән, әлбәттә, милли мәкамгә без бик зур игътибар бирәчәкбез. Милли мәкам нәрсә соң ул, ничек була соң ул дип хәзер менә бик каты уйлап утыручылар, милли мәкам менә әле генә азан яңгырады, әйеме? Менә мәсәлән, шул ук Мишәр Ирешне ишеткәнегез бардыр, ә инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ул көнчыгыш мәкаме, татар мәкаме белән булса, ул Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә бу үзебезчә татарча пентатоникага корылган мәкам. Димәк, милли мәкамгә корылган булырга тиешлеге турында онытмыйбыз һәм, әлбәттә, тавышның матурлыгы, моңлылыгы менә шушы төп критерийлар буларак кабул ителгән. Сезгә уңышлар телибез. Әйдәгез, хәерле сәгатьтә башладык.